Дуслар, сугым айлары дәвам итә бит инде. Күпләренең келәтләрендә итләре белән бергә үпкәләр дә эленеп тора торгандыр. Һәм менә шушы үпкәләрне, йөрәкләрне әрәм итмичә, без бик тәмле генә, җиңел генә бер ризык пешерәбез бүген. Ул менә үпкәне без аның өчен үпкәне тузлы суда шулай пешереп алдык. Аңа салачакбыз без бүрттерелгән дөге, туралган суган һәм тәмишә борыч белән тоз. Ул пешкән үпкәне безгә инде моның өчен ит тарткычтан чыгарырга кирәк була. Менә без аны шулай ире генә итеп чыгардык ит тарткычтан. Салабыз борыч тәминчә. Аз гына тоз салып җибәрәбез. Һәм болгатабыз. Һәм ясаган вакытта вак бәлешләр эченә аз гына сыер мае кесеп салып чыгачакбыз. Вак бәлеш пешерү өчен без инде гадәттәгечә менә шушылай әче камыр алдык бүген. Шушылай җыеп, эчлегебезне салып, без вак бәлешләребезне ясыйбыз. Дуслар, менә без шушылай вак бәлешләребезне ясап бетердек. Һәм хәзер менә аның өстен каплап куеп бер ярты сәгать кабартып алабыз да 180 градуска 35-40 минутка мишкә куябыз. Дуслар, менә безнең үпкә һәм йөрәктән эшләнгән шушы вак бәлешләребез әзер булды. Без аларны шулай миштән алдык. Менә хәзер сезгә күрсәтәбез эшләгән.